Менә бәлки шул кыенлыклар туу аркасында, кыенлыклар булу аркасында. Ләкин менә бит сез урыс телен начар белсәгез дә, укыгансыз, кеше булгансыз, мөмкинчелек булган сезгә. Татар телендә дә укырга да һәм безнең халык яратканча дәрәҗәле зур кеше булырга да мөмкинчелек бар, татар телен белеп тә. Илфат, менимчә төп проблема менә кайтып кала, шул укыганнан соң синең кебек үк мин инде кызымны татар булсын дип укыттым, татарча театральный вузны бетерде. Хәзер бөтен проблема килеп чыкты. Ул татар мәгәрдә мияны урыс линза буенча җибәргән булсам, аның сайларга мөмкинлеге зур булыр иде. Менә сәнгать өлкәсендә дә әллә кая барып кирип булмый. Безнең шул 4-5 театрыбыз бар. Анда инде тарткалаш бүлеш тә бара. Әгәр дә безнең йөзләгән театрлар булса, безнең мөмкинлекләр зуррак булыр. Ә монда хәзер кеше үзенә эшсез калмас өчен, профессиясын итмәс өчен, талантын тормышка ашырыр өчен башка телгә күчәргә мәҗбүр. Тел проблемасы бөтенләй бетәчәк, минемчә, безнең менә милли идеябыз барлыкка килсә. Милли идея булса, менә күп милләтләрнең бит инде милли идеялар бар, мисаллар бар. Мәсәлән, Американың милли идеясы бар. Чечен халкының милли идеясы бар, еврейларның милли идеясы бар. Безнең бүгенге көндә бернинди милли идея юк. Шул милли идея булса, ул бөтен халыкны берләштерер. Һәм шул бернинди сорау тумасы, тел кирәкме, кирәк түгелме? Милли идея бар. Милли идея килә ул Европа Союзда. Анда бит бөтен телләрне саклау концепциясе бар. Менә анда Европа Союзга кергән бөтен илләр үзләренең телен саклау өчен анда тәрҗемә эше әйбәт куелган. Шулай бит. Әгәр дә Берләшкән Милләтләр дә эш теле булса, менә бу Европа Союзда һәрбер тел эш теле булып санала. Менә бу милли идея. Димәк, монда безгә хәзер шушы идеяны нитергә кирәк, җәелтергә кирәк. Ягъни бөтен телләрне саклау концепциясын. Анда татар телеме, башка телләрме, шуңа күрә менә татар теле кирәкме дип сорау куябыз икән. Рус теленнән башка телләр кирәкме дигән сүз ул. Шундый сорауны куярга кирәк була. Әгәр дә без телләрне саклау концепциясына кушылабыз икән, ул Европа Союздан килә. Димәк, татар телен сакларга тиеш булабыз. Ничек менә ул телне хәзер саклап калырга? Чөнки бер мисал китерәм сезгә. Татарча белмәгән берничә буын үсеп чыкты. Татарча белмәгән яшьләрнең саны, халыкның саны татар халкында 1 миллионга якын исәпләнә бүгенге көндә. Менә без алар белән ничек эшлибез? Без аларны иң беренчесе менә татарча белгән кешеләр кабул итмибез без аларны. Без аларга, "Юк, бу татарча белми, бу манкырт тегеләр" дип кул селтибез. Әле татарча язып алганын күрсәк, көләбездә. Ул 1 миллион. Уйлап карагыз, 7дән 1 халкыбызның. Аның белән димәк эшләргә кирәк ул кешеләр белән. Чөнки аларның арасында иманлылары бар. Алар арасында бар мәчеткә йөрүчеләр бар. Мәсәлән, шул Балтик илләрендә яшәгән татарларның аларның телләре күптән югалган, инде ничә йөз ел элек. Ләкин алар үзләрен татар дип саныйлар һәм таныйлар. Алар татарча, диннәре, әлбәттә ислам дине, алар безнең белән язышалар, рус телендә булса да, татарлыгыннан ваз кечмиләр. Димәк, безгә уйларга кирәк, менә ничек шушы татарча белмәгән татарлар белән эшләргә кирәк. Без бит һаман җыелабыз, менә татарлар, үзара гына сөйләшәбез. Без һәрберебез дә инган, һәрберебез дә бер фикердә. Бәлки безгә ул сөйләшү безнең менә без монда барыбыз да татар җанлылар безгә кирәк тә түгелдер, әйме? Юк, ансы да кирәктер. Ләкин менә бу эшне дә онытырга ярамый. Әнир әфәнде, менә психолог яктан караганда үзенең ана телен белгән кеше психолог яктан тотрыклырак хис итми микән үзен? Ана телен белгән кеше билгеле инде, үзен әйбәт итеп хис итә. Ләкин ана теле монда психолог күзеннән караганда ул шартлы рәвештә генә. Әгәр дә баланы өйрәтә башлый икән рус телендә, аның шул татар гаилә эчендә аның ана теле булып китә рус теле. Димәк, монда моны аңларга кирәк. Әгәр дә кайсы телдә өйрәтәбез икән, аның шушы ана теле булып килә. Әгәр дә инде гаиләдә татар теле ана теле булып тора икән, димәк, алар татарча сөйләшәләр икән, монда бөтенләй мохит бөтенләй башка була.
Әгәр дә ул икенче телне өйрәнә башлый икән, анда көчләпме, көчләп түгелме, аңа азрак кыенрак була. Балаларны ике телгә шундук өйрәтеп була. Аның мисаллары бик күп. Әйтик, берәүләр анда, менә мәсәлән, эштәме, мәктәптәме, балалар бакчасындамы русча сөйләшәләр икән, монда бик күп мисал китерделәр. Өйдә татарча сөйләшкәндә бала ике телне дә белә. Ике телне белүе монда тагын менә бер нәрсәгә игътибар итәргә кирәк. Без татар гимназияларында татарча өйрәтәбез, әйме. Кайбер ниләрне, терминнарны русча бирмәйбез. Менә шунда безнең киеренкелек килеп чыга. Димәк, татар гимназияларында, татар мәктәпләрендә өйрәтсәк тә татарча терминнарны барбер русча бирергә кирәк. Ул вакытны менә бу дәвамчылык булып китә. Ул вакытны күп кенә проблемалар нидә инде төшеп кала. Бәлки мәктәптән соң югары уку йортында татарча укытуны дәвам итәргәдер. Юк, әле бүгенге көндә ул бөтенләй менә аның кадәр инде юк дип әйтерлек түгел бит югары уку йортында. Аны саннарга килгәндә бәлки әздер ул. Мәсәлән, бүгенге көндә 5-6 уку йортында Казанда әгәр дә җәй көне кабул итү комиссиясына бирә икән, теләген белдерә икән, мин татар телендә бирергә телим имтиханны дип. Ул бит юк дигән сүзне ишетми. Ишетә, Фирая ханым. Технология университетында судлашып йөргән, ел сайын судлашып йөргән ата-аналар бар. Нәкъ шушы проблема буенча. Менә әле күптән түгел генә ректорлар советында шушы турыда сөйләшү булды. Республиканың ректорлар советы утырышында. Димәк, кабул итү комиссиясында шушындай сигналлар булуга, алар дәүләт органнарына җитәргә тиешләр. Судка барып җиткәнче шул этапта аны шишергә кирәк бу әйберләрне. Һәм ул бит шишу бу проблеманы вакытында булырга тиеш. Аннары сүз чыгарып җиргәнче Каршылыклар җитәрлек. Мәсәлән, әйтик, хәзер менә бердәм дәүләт имтиханы кертелә. Әле анда мәсьәлә хәл ителмәгән. Татарча имтиханны бирә аламы безнең татар мәктәпләрен бетергән балалар, тәмамлаучы балалар? Үзебездән дә күп нәрсә тора. Бер бик хурлыклы факт Татарстан өчен. Бер көнне сөйләшеп утырганда конгресста бер факт яңгырады. Татарстанда барлыгы ничә район бардыр, мин хәзер бик дөрес хәтерләмим. 38 ми? 42. 17 район үзәгендә бер татар мәктәбе юк. Татар районнарының район үзәгендә 17сендә бер татар мәктәбе юк. Без Россиядә ачтырык. Без Россиядә ачтырык дип йөрибез. Менә ул кайда хурлык. Менә без нәрсәне җәмәгатьчелеккә җиткермибез, белмибез. Шуны белеп торсак иде, атна сайын, ел сайын шулай басылып чыксын иде. Менә без хәзер күпме сөт савылган, күпме ифет чыгарылганнарын язабыз статистикада. Кайсы районнарда нинди мәктәп һаман ачылмады, ничә балалар бакчасы һаман әле ачылмады, булган нигә ябыла, шул статистиканы биреп барсак иде. Бәлки менә җәмәгатьчелек белеп торса, бераз хурланыр идек. Шул факттан. Илфат абый, менә минем танышларым арасында кайберләре үзенең татар булулары өчен кимсенеп, өй алып яшиләр. Шуңа күрә безнең Гүзәрияләр, Галига, Тәнзиләләр Таняга әйләнеп бетте инде. Һәм менә күп кенә ата-ана үзенең баласын татар мәктәбенә укырга бирергә теләми. Чөнки татар мәктәбен бетергәч, имеш ул югары уку йортына керә алмаячак. Аңа рус телендә уку авыр булачак, имеш. Ләкин менә бездә, мин үзем Яшьлүзән районы Нурлатауыннан, мин укырга кергән вакытта беренче тапкыр татар классы ачылды. Һәм әлбәттә уку шартлары бик авырга туры килде. Классыбызда да бик аз гына кеше иде. Ләкин шуңа да карамастан, 3 кешегә бер дәреслек белән шулай без татар сыйныфын тамамладык һәм Аллага шөкер күбебез югары уку йортларына кирде. Без әйтәбез, татарча китаплар, фәлсәфә китаплары чыкмаганда, гыйльми китаплар чыкмады дип, университет ачылмады дип. Алар китаплар бит чыга тора, ләкин аларны укучы юк, аларны алмыйлар. Ул университетны ачып, анда укырга кирүче кеше булыр микән? Сәлемне ачылган татар бүлекләренә дә кирүче кешеләр бик аз бит. Менә монда бик яхшы гына бер сүз әйтелде. Татар мәктәбе. Без бүген әле ул темага кирмәдек дә, ләкин милләтнең киләчәге бүген. Менә шушы милләтнең зыялылары, татар телен белгән кешеләр шушы мәктәпләрдә үсәләр бит бүген. Менә хәзер сез шәһәр шартларында, урбанизация шартларында алсагыз татар мәктәбенең язмышын. Бармак белән санап китәсез, сез аларны беләсез. Шулай да Казандалар бүген 50гә якын татар мәктәпләре һәм гимназиялары. Аларның мөхите нинди бүген?
Менә бит мәхәллә ешкан кебек татар мәктәбенең, татар гимназиясының мөхите ешырга тиеш. Менә анда шушы аудиторияда сөйләшеп утырган кебек кешеләр шул мәктәпләр тирәсендә тупланырга тиеш, җыелырга тиеш. Алар шушы бүгенге фикерләрне шул яшьләргә җиткерергә тиешләр. Гади укытучы җилкәсендә генә бөтен әйберне чыгарып булмый. Шуннан да кайбер гимназиялар тирәсендә, менә икенче гимназия, безнең милләтебезнең зыялыларының балалары укыйлар, телевидение, радио журналистларының балалары укыйлар. Бит бар шундый татар мәктәпләре. Бүген безнең эшче халык балалары укый, без шулай дип әйтәбез инде. Зыялылар ул мәктәпләргә бөтенләй бирмиләр балаларын, һәм бит менә бу мөхит үзеннән үзе милли үзаң дәрәҗәсен формалаштыра. Ул тәрбияли шушы кешеләрне. Менә бу турыда уйлану, ул бүген бик кирәк уйлану. Бәхәсне бик озак дәвам итәргә мөмкин. Бәхәскә тамашачыларыбыз да кушылыр дип өметләнәм. Инде хатлар көтеп калабыз. Хатларны безнең гәҗит газетасына да җибәрергә мөмкин. Мин татарча беләм, милләтемнең тарихын, мәдәниятен дә үз телемдә өйрәнәм. Аның язмышына, димәк, үземнең язмышыма битараф түгел. Мондый яшәү рәвеше миңа бик ошый. Бу бик заманча. Дәрдмәннең шундый шигъри юллары бар бит. Татарлыктан татар һич гар итәрме? Кеше үз исемен инкар итәрме? Татарлыктан татар углы татармын, татар түгел диме, башын катармын. Татар халкы һәр вакыт бергә һәм бердән булырга тиеш. Мин үземнең татарлыгым белән горурланам, татарча сөйләшәм, татарча горурланам. Әнә шул горурлык хисләре һәр кайсыбызда булса, телебез яшәр, үлмәс. Гайбәт студиясендә сезнең белән Илфат Фәйзрахманов булды. Гайбәт булса булсын, бары тик әйбәт кенә булсын. Сау булыгыз.